«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Празднование. Байрам итү. Празднование Нового года. Яңа елды байрам итү. Празднование Нового года. Яңа елды байрам итү. Ради Хабиров запретил чиновникам пышно праздновать Новый год. Ради Хабиров дәүләт хезмәткәрләренә Яңа ел байрамын үтә купшы итеп үткәрүҙе тыйҙы. Ради Хабиров запретил чиновникам пышно праздновать Новый год. Ради Хабиров дәүләт хезмәткәрләренә Яңа ел байрамын үтә купшы итеп үткәрүҙе тыйҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».